Исәнмесез. Бишле шоуны башлыйбыз. Мин Василә һәм бүген бездә кунакта Илфак Хафизов. Илфак, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләрең, Илфак? Ой, шундый рәхәт, шундый матур көн, шундый матур гүзәл кешеләр янында ничек матур булмасын. Илфак, менә син мәктәп партасы артына килеп утырдың бүген. Күптән булганың бар иде мәктәптә? Күптән? Мәктәптә укыгандадыр инде. Шуннан бирле кергәнең юкмы? Аннан кергән бар мәктәпкә, авылга кайткачтан кирдем. Ләкин анда парт артында утырмадым. Теге була бит кешеләрне җыялар, линейка вакытында, анда безнең чыгарылыш кичәсе, соңгы звонокта җанына барган идек. Анда булдым. Бүген мәктәптә безнең укучылар һәм Илфак үзара көч сынашачак. Илфакка да, мәктәп укучыларына да мәктәп программасыннан сораулар бирелә. Кайсы акыллырак булыр? Хәзер карарбыз. Беренче сыйныфта Илфакка каршы Ясминә исемле кызыбыз уйнаячак. Ясминә, сәлам. Исәнмесез. Ничек синең хәлләрең? Әйбәт. Ясминә, әйтәм миңа, син математика фәнен яратасыңмы? Әйе. Математика фәнендә син нәрсә шишәргә яратасың? Мәсьәләләрме, әллә мисаллармы? Мисаллар. Мисаллар күбрәк ошыймы? Ясминә, синең тагын нинди яраткан дәресләрең бар? Изо. Изо, рәсем дәресе шулай бит? Әйе. Тагын нәрсә? Уку дәресендә яратасың? Ана теле. Ана теле. Алай икән. Ясминә, менә хәзер сиңа бирелгән биремне шишәргә кирәк булачак. Син аны шунда гына да язсаң була. Аннары без тикшерәбез, яме, дөрес микән, юкмы? Мәсьәләне шиш. Маратның 5 гади һәм 3 төсле карандашы булган. Маратның барлыгы ничә карандашы булган? Бирелгән вакыт эчендә Илфакта, Ясминәдә математикадан биремне шишәргә тиеш булалар. Илфак, әйт әле, ничек синең математика белән дуслык? Әйбәт. Мен математиканы ярата идем, яратам хәзердә. Ләкин бар шундый сораулар, мәсәлән, мин җавап бирә алмаганда. Әйтик, мәсәлән, без анда Әлбәттә инде. Андан соң, менә без беренче класска кирдек укырга Нәргизия белән. Мин җавап бирелмәгән сораулар бар. Шулар эләкмәсә ярар иде дигән. Юк, болай минем баш җитәрлек сорау булды. Димәк, синең кызың Нәргизә беренче сыйныфта укый, шулаймы? Ул укымый, без укыйбыз. Бергәләп. Шулаймы ул хәзер? Ничек, Ясминә, синең җавабың? 8 гади карандаш. Әйе, дөрес җавап 8 гади карандаш булган. Барлыгы синеке ничек? Әйе, монда да 5 гади һәм 3 төсле карандаш дигән, бергә кушкач 8 чыга инде. Әйе, икегезнең дә җавабы дөрес. Димәк, беренче сыйныф математика нәтиҗәләре буенча исәп 1-1. Илфак, ничек синең рус теле белән дуслык? Начар дип әйтергә мәҗбүрмен, ләкин тырышабыз, дуслашырга тырышабыз. Безнең мәктәптә укыганда, без авыл мөхитендә укыдык, безнең рус теле дәресе татарча керә. Кереп, рапорт бирәдек тә, аннан соң кагыйдәләрне татар теле аша аңлатадыр. Без татарча, татар авылында белмим, чи татар диләр бит әле шундый. Мин рус телендә ныклап яхшы итеп сөйләшергә, монда Казан килгән. Яра, өйрәнгәч булган индеме? Ипилек тозлык белгәнсеңдер инде хәзер. Әйе. Һәм безнең Илфакка каршы икенче сыйныфта көндәшебез дә бар. Сәлам. Исәнмесез. Синең исемең ничек? Минем Газизә исемем. Газизә, син шундый матур форма кигәнсең, син шундый матур итеп алкалар тапкансың. Сиңа менә монда бирелгән бирем, ул бер дә авыр түгел. Ул синең китаптан, мин үзем китаптан алдым, син инде аны ясагансыңдыр. Һәм син аны ручка белән билгеләп куйдырырсың, яме? Аннары без сиңа 5 куябыз, шушы биремдән. Газизә, син бу мәктәптә дәрестән ташкы тагын кайда йөрисең? Мин кружокларга йөрим. Кружокларга йөрисең? Нинди кружокларга йөрисең? Сольфеджио, слушание музыки, курай, шахматы, платная математика, танцы, вокал, фортепиано, я в хор.
Ильфак. Кем bilen күрешем? Сен йөридеңме икенче сыйныфта? Шушының хәтле кружокларга. Юк, юк, минем иң күбе булгандыр физкультурадан һәм биюгә килгәндер. Икенче класста чыгам. Ансы да инанам бәйрәм алдыннан гына. Сен бигрәк әлегә катнашсаң. Бөтенесенә җитсә сиңгергә шулай бит. Әле яхшы укыйсыңдыр да, шулаймы? Яхшы укыйсыңмы? Нинди билгеләргә укыйсың? 4-ле һәм 5-ле. Молодец, Азиза, молодец. Менә хәзер без сиңа биремне куйдык. Син әйбәтләп укы шул биремне һәм ничек дөрес икәнлеген билгеләп язып куй. Яме? Ярар. Давай, вакыт китте. Найдите слова с разделительным мягким знаком. Слова собрал я здесь не зря. Деревья, листья и скамья. Колосья, братья и семья. Сиңа таныш кагыйдә бармы монда? Теде укып карыйм. Найдите слова с разделительным мягким знаком. Ага. Слова собрал я здесь не зря. Деревья, листья и скамья. Колосья, братья и семья. Ильфак. Как ваши дела, Ильфак? Замечательно. Замечательно. Я думаю, тут нет ничего сложного, и для вас это самое простое задание. Ведь это второй класс, понимаешь? Не совсем хорошо, потому что я скажу честно, я вот точно не знаю. Ага. Я очень сильно сомневаюсь, поэтому я буду пальцем не буду. Хорошо, может тебе повезет, но еще не факт. Ой, да. Время, выделенное на выполнение задания, уже истекло, и мы проверяем правильные ответы. Вот Газизя Ильфак уже давно все сделала, пока ты пальцем в небо тычешь. Газизя, әйтеп бирәсеңме безгә? Синең бик дөрес җавап биргәнсең. Молодец. Давай, әйт әле безгә. Нинди җавап була монда? Подожди, знаешь, как мы сделаем? Стой. Сейчас мы Ильфака тоже проверим, потому что если ты сейчас скажешь правильный ответ, он у тебя спишет, и у него тоже будет правильный ответ. Поэтому мы узнаем сначала у него, какой правильный ответ. Ну, Ильфак, ты не подглядывал? Нет, а может? Нет, нельзя подглядывать. Все. Закрой. Нет, я говорю, что, не разделительно. Я думаю, что семья это не случай. Найдите слова с разделительным мягким знаком. Давай, покажи мне эти слова. Давай пусть будет. Слушай, ты знаешь, или Блесин, или Юринда. Все, что ты страдаешь? Все, давай, братья Бусында скамья. Все, дұрыс түгел. Все болды. Шушының білән, шушығына еді менің сұрауым сізге Шул бұлқан. қадар интегіп. Шул қадар интегіп, алай түгел. Бірақ дұрыс жауапны оқыған кішіден ештірміз. Давай, Газиза, нешек? Деревья, листья, скамья, колосья, братья и семья. Молодец. 6 слов, все с разделительным мягким знаком. И только в слове «здесь» мягкий знак не разделительный. Шулай итеп, икенче сыйныф нәтиҗәләре буенча Газизә укучылар командасына 1 балл китерә, ә Ильфакка балл бирелми. Гомуми исәп 2-гә 1. Укучылар алда бара. Өченче сыйныф татар теле һәм Ильфакка каршы безнең батыр кыю егетебез уйный. Шулай бит? Сәлам. Минем исемем Динар. Динар, син 3-нче сыйныфта укыйсың, шулай бит? Әйе. Динар, ә синең яраткан фәннәрең бармы мәктәптә? Әйе. Математика, физкультура һәм рәсем. Супер яратучы малай, син. Минем кебек икән әйе. Рәсемдә яратасың? Рәсемдә яратасың? Математикада яратасың, как раз. Шәп конкурент булды. Әйе. Динар, әйт әле, син тагын мәктәптән тыш кайсы түгәрәкләргә йөрисең, нәрсәдә шөгыльләнәсең? Математика, программирование, тагын английский. Ильфак абыйсы? Бездә Ничек сиңа шушындай багаж Мин борчыла башладым мондый көндәш белән. Әйе. Башында әйбәт кенә, хәзер информатикадан түгелдер бит сораулар. Юк, информатика юк әле. 3-нче класста ук керәм икән инде программирование. Хәзер мне кажется, балалар башта программировать башлый. Белмисеңме ни шуны?
Динар, сен программированиеда нәрселер эшлисез? Сез анда уеннар эшлисез белән? Уеннар, мультипликациялар эшлибез. Син үзең ни тикәнсез менә компьютерда? Сен беләсең, Илфа агабый шулай ук үзе мультфильмнар чыгарышка дип куя. Кинолар, клиплар төшерәбез, балалар белән төшерәбез, җырларга, матур видеолар. Менә Йосиф берсен әйткәндә, ул нидән? Компьютерда дип әйтик, менә бик кызык бер дәрес бирсә, нидер инде дәресне. Бирәсең Илфа агабыга дәрес? Өйрәтәсең, ничек ясарга кирәк? Өйрәтәсең? Ә ул сине клипта төшерер. Әлбәттә. Динар, Илфа агабыең сине клипта төшерәм диде. Моны истә калдырырга кирәк. Моны бишле шоуда теркәп калырга кирәк. Илфа агабыйсы, без барыбыз да күрдек, ишеттек. Киләсе клипны төшергән вакытта Динарны чакырырсың. Егет сүзе бер булырга тиеш инде, әйткән икән, эшләй беләсең, беләсең. Яңа часы кирәк. Динарның түгәрәкләрдән бушаган вакытыгына алсын. Бошарбыз инде. Ничек? Димәк, без дәвам итәбез һәм безнең татар теле. Динар, Илфак, яңгырау тартыклар гына булган сүзләр рәтен билгелә. Монда 4 төрле вариант бар. Сезгә нәкъ менә бары тик яңгырау тартыклар гына кергән рәтне билгеләргә кирәк. Зирәк чиләк, ушак читек, вагон роза, имән әтәч. Ручка белән билгеләргә була. Яме Динар? Безнең мәктәптә әни өйрәткән, байтырып эшләсәң ярый. Әйе, эшләсәң ярый. Зирәк, чиләк, ушак, читек, вагон, роза, имән, әтәч. Ирештеме дөрес җавап? Мен хәзер театр дөньясыннан соң бөтенесе яңгырап ишетелә икән. Әйдә хәзер син аны билгеләп кара. Илфак, менә син әйттең, клиплар төшерәбез дидең. Ничек кереп киттең бу эшкә? Син режиссер буларак? Режиссер, оештыручы буларак. Әйе. Күбрәк менә уйлап чыгару нәрсә. Мин мәктәптә укыганда мин кинолар карап, менә элек бар иде инде безнең төрле боевиклар, төрле рус кинолары, mesela шул бриллиантовые рукалар, аларны карап кызык иде миңа һәм мин анда катнашасым, уйныйсым килде башта. Аннан соң анда төшерү җаен карыйсы килә башлады, чөнки теге без 8нче класста чагында безнең алга компьютер кайтты, теге видеолар аша, интернет аша карый башлады, ничек төшерелә икәнен. Шулар кызык булып китте. Миңа ошый теге хәзер матур-матур аба ниләр белән әйбәт камералар белән, әйбәт утлар белән төшереп караулар. Мин әлбәттә әлегә теге ныклап тотынып клипларны төшерәм. Ул киләчәктә берәр нинди кызыклы, гади теге артык катлауландырылмаган бер кинолар төшереп карыйсы килә комедия, но аның өчен бер Мәскәүгә барып укырга кирәк. Җаем булса, укып кайтсам, алар төшерәбез. Бирелгән вакыт чыкты һәм без биремнәрне тикшерәбез. Динар, билгели алдыңмы дөрес җавапны? Әйе, молодец. Динар, дөрес билгеләгәнсең. Карасаң ярыймы? Ничек карасаң ярамый? Мин менә бу варианты гынадыр дип уйлыйм. Нигәдер Вагон һәм роза. Әйе, дөрес. Бу сүзләрдә барлык тартыкларда яңгырау. Егетләр дөрес итеп җавап бирделәр. Һәм безнең Динарыбыз укучылар командасына тагын 1 балл китерде. Илфак инде үз-үзенә 1 балл китерде. Һәм гомуми исәп 3-кә 2. Укучылар командасы алда бара. Дуслар, рус теле 4нче сыйныф дәвам итәбез. Илфак, кабаттан рус теле. Рус теле булды бит инде безнең. Менә мин сиңа аеруча яхшы мөнәсәбәттә булганга күрә тагын рус теленнән бирем әзерләдем. Бу үзләрем университетка килгәч инглиз теле укыттылар. Мин чит телләр укымагач бик авыр иде. Шуннан соң килеп утырдым, анда бит заочно 4 дәрес керде. Мин инде йөрдем дәресенә, ошады, кагыйдәләрне аңладым. Зачет вакыты килеп җитте. Иртәнге саат 10-да кирдем. Бу хәзер ала, әни аңлата алмыйм. Чөнки миңа кисенмәгән. Теге кагыйдәсен әйтәм, тырышам. Сәгать иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр укытты ул мине. Шул теге 4 дәрестә булган әйберне кабаттан сеңдереп чыгарып җибәрде. Имтиханыңны зачетыңны бирмәсәң дә, мин әйткән әйберне аңла диде. Шуңа күрә син кабаттан рус телен төзәлгәнче, аңлаганчы укытырга буладың. Укытырга булам. Әйе. Каранчык яхшы булган. Көне буена сиңа немец телен укыттым. Ярый, икән дәресләр җыгыя алган. Әйе, икән бит. Кичкә кадәр. Шуннан соң белеп чыктың инде бөтенесе. Ул вакыт кагыйдәне аңладым. Мәсәлән, фигыль әнә һәр вакыт ахырда языла. Әгәр дә инде сорау булса, икенче урынга күчә. Алар менә гомерлек истә калды.
конечно, күні бойы қысаң ғұмырлықта есте қалыр. Қазір міне рус тілінен білімлерін текшіріп қарайбыз 4-ші сыныфта. Һәм 4-ші сыныфта Илфакның күндеші, сен міне шынды батыр егетіміз Әмир. Шылай бет? Әмир, нешек сенің кәйфлер? Әйбәт. Әйбәт, ярар. Әмир, сен рус тілін яратасың мыса? Әйе. Нормально оқысың рус тілін? Яқшы оқысың рус тілін? Әйе. Мына мында берілген бирім. Разберите слова по составу. Листик, листочки, листовой. Или листовый. Листовой дұрын Ильфак. Bu dördüncü krali sırav tuva bu sıravlara koyamazsınız diyor birimlerinde. Университеттің бірінші сыныпта оқытқан дәрістіктерден. Жоқ, әлбетте бұл мектеп дәрістігінде шынды бирім бирілі. Сен ғылмен, міне қай сұрайбыз оқыған кіштен. Әмір, нешек сен бирім? Әйбәт. Әйбәт бирім, обычный бирім шылай бет. Білесің бі сен мұны? Вы проходили такую тему? Әйе. Конечно, проходили. Прямо вот здесь вот на листочке можно разбирать, ладно? Разбирать по составу слова? По составу, да. Ильфак, а что такое по составу? Ана harfine mi есептеге tomir сөз, ижеклер, қосымшалар ма? Неге tomir сөз сөйлешесің, дейсің? По составу боюнша болсын. Мына Сөздің әрбір сөздің tomiri, ижеги. ижеги дегенде ижеги это совсем другое. Әмир бүтін үстінде эшләп бирде. Шулай бит Әмир, молодец, барысы да дөрес. Һәр Ильфак абыйны көтеп торабыз. Әмир, синең бу абыйны күргәнең бармы бер кайда? Юк. Мен камера артында. Камера артында һәр вакыт ул бит режиссер, ул актер. Әмир, син тагын мәктәптә сиңа иң күбе нинди дәрес ошый? Математика. Честно? Дөресен әйттек, математика? Математика. О, син математикадан биремнәр шишергә яратасың, шулай бит? Әйе. Син тагын математикадан тыш нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Йөзү белән. Йөзү белән. Ничә километр йөзә аласың син? Әйтәбез. Бер. 1 километр йөзә аласың, бер туктан ничә? Ильфак, син 1 километр йөзә аласың? Син йөзә беләсең? Білем, мен бассейнға еріп алдым. 1 километрға нихаят, қазір ярты ел yüzgeçтен барып 1 километрға. Бирелгән вакыт чыкты һәм без тикшерәбез. Әмир, булдымы эшләп? Әйе. Молодец. Әмирнең барысы да дөрес. 4 сүзне дә бик дөрес итеп тикшергән, барлык тамырларын, кушымчаларын күрсәтеп. Хәзер Ильфакныкын карыйбыз. Синеке ничек? Қарап тұрмайдың бе? У тебя тоже правильный Ильфак. Все-таки минем теге укытып тырышуларым юкка китмәгән бугай. Әйе. Барысы да Нихаят. дөрес, все очень правильно. Шыннан? Ты сделал абсолютно чыннан, да? Ой, рахмет. Дөрес әйтәм. Димәк, безнең рус теле 4-нче сыйныф нәтиҗәләре буенча егетләр берәр балл алалар. Әмир молодец, укучылар командасына син 1 балл китерәсең, һәм инде Ильфак шулай ук үзенә 1 балл китерә. Гомуми исәп 4-кә 3. Укучылар командасы әлегә алда бара. Менә безнең көндәшебез 5-нче сыйныфта Сөләйман исеме. Василия, мұнда әрбірсінің исемі өзіншеліклі. Әйе, гимназия, икенче гимназияда балалар шундай матур, шын, саф татар исемле, алар татарча сөйләшәләр барысы да. Һәм алар барысы да бик акыллы һәм белемле. Син моны сиздеңме соң? Дәвам итәбез. 5-нче сыйныф математика һәм безнең биремебез. Bir tartma almanın massası 10 kilogram, əşiyaniki 4 kilogram. 6 tartma alma həm 6 tartma şiyə satqanlar. Barlığı neçə kilogram alma həm neçə kilogram şiyə satqanlar. Süleyman, 5-нче сыйныфта укыйм дисең. Син бит инде 5-нче сыйныф, зурлар сыйныфы шулай бит башлангычны тәмамлап килгәнсең димәк. Сезнең тагын нинди фәннәр бар? Яңа 5-нче сыйныфта нинди фәннәр барлыкка килде? Этика, география, биология һәм сөйләгән. Этика карый инде кызыклы фән. Этикада нәрсә өйрәнәсез? Этикадан ничек стәл артында дөрес үзен тотарга, кешеләр янында ничек тәртип тотарга һәм башка әйберләрне. Бирелгән вакыт чыкты, безнең җаваплар әзер һәм хәзер егетләрнең белемнәрен тикшереп карыйк әле. Ничә булып чыкты факсимиккә? Минем 60 килограмм алма һәм 24 килограмм шие, икесен бергә кушсак 84 килограмм. Әйе, бу дөрес җавап. Сөләйман, синеке ничек? Яхшылай. Сөләйман акыда нәкъ шулай.
Демәк, егетләр математика буенча икесе дә бүген 5 алалар. Молодец, Сөләйман, молодец, Ифак. Һәм без аларның һәрберсенә берәр бал бирәбез. Гомуми исәп 4-гә 5. Укучылар командасы әле дә алда бара. Алтынчы сыйныф география. Һәм безнең соңгы этапка килеп җиттек, Ильфак. Хәзер җавап бирергә кирәк булачак. Һәм безнең 6-нчы сыйныфта Ильфакның көндәше, шундый матур кызыбыз Диния. Шулаймы? Диния, Әу, син шундый матур исемнән син исемне нәрсә аңлата беләсеңме? Димдә ия кеше. Күрдеңме, матур исем, шундый сирәк ишетеп торгансың. Диния, ә син шундый матур язык кигәнсең, син модница что ли син? Әйе. Ә син мәктәптә нинди фәннәрне укырга яратасың? Рус теле, татар теле, әдәбият. Мин төрек теле белән инглиз телен өйрәнәм. Ничек була минем исемем Диния? Benim adım Dinya. Безнең монда бүген географиядә бирем булачак. Һәм сиңа шул биремгә җавап бирергә кирәк булачак. Мин моны әйттем ахырсын, хәтерләмим. Менә. Ильфак, география дигән фәнне яратып укыгансың белмисең. Әйе. Бөтен дип әйтәлмим, ләкин яратам. Җирләрне өйрәнергә, әлбәттә теге җир катлауларын белеп бетермим. Менә территория ягыннан, мәсәлән, шул континентларны бик кызыгып өйрәнәдем. Бигрәк тә картада, глобуста. Менә монда синең карта белән глобусны өйрәнгән әйберләрен кирәк булачак, искә төшерергә кирәк булачак, чөнки без Яучы әйтмәм. Россиянең иң төньяк ноктасын билгелибез бүген. Россиянең иң төньяк ноктасы нинди ярым утрауда урнашкан? Диния язырга була җавапны, яме, әгәр дә син белсәң, искә төшерергә кирәк булачак моны. Һәм бәлки сез аның төгәлрәк исемен дә әйтерсез. Син миңа ярты сәгать бир. Мөмкин Google авый белән сөйләшү. Юк, инде Динияның Google авысы юк ич. Диния, синең беләсеңме җавабын? Уйлап торасың? Уйлыйсыңмы әзрәк? Әйдә, уйла әле, бәлки исеңә төшер. Гафу итегез, мин бу сорауга җавап бирмим. Ильфак абысы җиңелде, шунда ук җавап бирмим дип әйтте. Син Диния ничек? Мин дә шундый исемнәрне белмим, ләкин беләм, иң төньяк Рамутра укышан кайда бик салкын, -50 дә -60 градусларга җитә. Һәм тагын анда аюлар, ак аюлар, пингвиннар йөриләр. Анда кайвакыт нәшул карлар ява бик күп анда. Менә моржлар һәм тюленнар бар анда. Ләкин экологик проблемалар аркасында анда күп хайваннар үләләр дә һәм анда хәзер бик әз хайваннар калды. Диния, бик зур рәхмәт сиңа. Син дөрестән дә безгә төньяк полюс турында бик күп мәгълүмат бирдең. Әмдә әз генә көньяк полюс турында да мәгълүмат бар иде. Безнең төньяк ноктасы Россиянең Таймыр ярым утравында урнашкан, ләкин шундый зур мәгълүмат биргән өчен безгә полюс турында без сиңа бер бал бирәбез. Бирәбез бит Ифак абый. Бирәбез булай. Әйе, матур итеп татарча безгә аңлатканың өчен, ләкин киләчәктә истә калдырыгыз. Челюскин мысы дип атала. Россиянең иң төньяк ноктасы Таймыр ярым утравында. Инде төньяк полюс турында булган мәгълүматларын сиңа киләчәктә дә ярдәм итәр, син аны киңәйтерсең. Әле үзең дә барып кайтырсың шунда төньяк полюска һәм көньяк полюска да. Шулай дип. Димәк, безнең 6-нчы сыйныф география нәтиҗәләре буенча исәп 1-гә 0. Ифак абысына бал бирмибез. Диния укучылар командасына тагын бер бал алып килде һәм гомуми исәп 6-га 4. Бүгенге бишле шоуда безнең укучылар командасы өстен булып чыкты. Һәм Ильфак күпме генә тырышса да, барыбер җиңелде. Ләкин безнең барлык катнашучыларга да бүген 5 билгесе куябыз.
Шихабетдин Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясенә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бүгенге бишле шоуда укучылар командасы өстен чыкты һәм аларның һәрберсенә дә тәмле бишле бүләк итәбез. Илфат, сиңа шулай ук тапшыруга килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Дөрестән дә бик күңелле булды. Шактый гына кызыклы әйберләр белдек синең мәктәп тормышы турында да. Һәм сиңа шулай ук бишле билгесе тапшырабыз. Рәхим итеп кабул ит. Сіз бигрәк яхшы укытучы булдыгыз. Ялгышсам да бишле куясыз. Әйе. Рәхмәт. Рәхмәт Вәсилә чакырганыгыз өчен, рәхмәт барлык оештыручыларга, әлбәттә гимназияга, чөнки мондый балаларны, шушындый матур исемле, шушындый акыллы балаларны әле мин беренче күрәм дип әйтсәм ялгыш булмас, чөнки янәшә бу бик зур бәхет минем өчен. Аларга телисем килә, киләчәктә уңышлар, барысы да әйбәт булсын иде, чөнки балалар чыннан да алтын, телебезне шундый яхшы итеп беләләр, яхшы итеп сөйләшәләр. Кызыгып тордым, шуңа күрә бер күз тимәсендә зур-зур кешеләр булып үсәргә ясын. Ә сезнең проектыгыз дәвамлы булсын. Бар бик уңышларга сезгә. Рәхмәт бик зур. Пока-пока. Сау булыгыз. Пока.